И туган тел, и матур тел, әткәмен кемнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Тапшыруыбызны Габдулла Тукайның иң танылган шигырь юллары белән юкка гына башлап җибәрмәдек. Безнең программа шагыйрьнең 135 еллыгына һәм туган тел көненә багышланган. Исәнмесез, бу белем дөньясы. Алдагы минутларда. Әхлакый юнәлеш Татарстанда Тукай һәм туган тел көнен ничек билгеләп үттеләр? Мин торам кырларда, болында, урманда, уйнаймын, очамын, якты көн булганда. Бала күңеленә ачкыч, татар теле укытучылары укучыларының талантларын ничек ача? Һәрбер баланың сәләтен күрергә тырышам. Чөнки сәләтне күргәндә генә нинди дә булса нәтиҗәгә ирешеп була. Гаиләгә ярдәмнәре өчен рәхмәт. Татар теле буенча халыкара олимпиадада кем җиңүче булды? Әгәр дә менә шундый актив яшьләр булмаса, безнең телебезнең, безнең киләчәгебез юк. Җырладылар да, биеделәр дә. Интернетта Тукай иҗатын ничек чагылдырдылар? Апрельдә Татарстанда инде күп буын татарлар өчен рухи үсеш юнәлешенә әверелгән халык шагыйре Габдулла Тукайның тууына 135 ел тулуын билгеләп үттеләр. Ул көнне республикада туган тел көне дә. Туган телне саклау һәм арттыру, аны өйрәнү һәм популярлаштыру өчен кирәкле шартлар тудыру җәмгыять һәм дәүләт бурычы дип билгеләп үтте ватандашларына мөрәҗәгать итеп президент Рөстәм Миңнеханов. Татарстанда бу җәһәттән күп эш башкарыла. Киләчәктә дә Тукай һәм күренекле мәгърифәтчеләребез тарафыннан тынычлык һәм үсешкә юл ачкан юнәлешләрне дәвам итәргә ниятлибез, дип уртаклашты республика башлыгы. Казанда бу көн Тукай һәйкәле янында тантаналы чарадан башланды. Рөстәм Миңнеханов һәм Татарстан дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев мәдәният һәм сәнгать эшлекләре чәчәкләр салу тантанасында катнашты. Туган телләр һәм халык бердәмлеге елында бу бәйрәм аеруча зур әһәмияткә ия. Бу вакытта Татарстан президенты тагын бер тапкыр Арча районының Яңа Кырлай авылында татар иҗат зыялылары белән очрашуда искә төшерде. Анда ул татар шагыйренең музей комплексын карады. Мин торам кырларда, болында, урманда, уйнаймын, очамын, якты көн булганда. Иркәли Хәмсия, кояшның яктысы, аш буладыр миңа, чәчәкләр хуш исе. Ай, шундый озын шигырьләрне ятлап матур итеп сөйлисез. Әнди дә значокта синең орлыгы да. Шуңа карап. Уңышлар сезгә. Шатландырдыгыз безне. Яңа Кырлайда Габдулла Тукайның бала чагы узды. Татар әдәбияты уникаль шәхесе тууына 135 ел тулу уңаеннан монда Әтнә драма театры артистлары катнашында матур тамаша оештырылды. Театральләштерелгән тамаша караганнан соң президент Габдулла Тукай һәйкәленә чәчәкләр салды. Татар телен саклау мәктәп укытучылары җилкәсендә ята. Нәкъ менә алар дөрес әдәби телне таратучылар. Бар гаиләләрдә дә татар телендә сөйләшергә мөмкинлек юк. Кайчагында укучылар үзләре дә ата-аналарыннан мәктәптә биргән белемнәрен җиткерә. Һәм менәки әни татар теле кагыйдәләре китабын кулына алып, кызыксынып өйрәнә. Нәкъ менә тыгыз элемтәдә мәдәниятне, милләтне, телне торгызу һәм саклап калу мөмкинлеге барлыкка килә. Казанда иң яхшы татар теле укытучысы бөтен Россия бәйгесенә йомгак ясалды. Аның турында узган тапшыруда сөйли башлаган идек инде. Әмма без укытучы гына түгел, мәгърифәтче юлын сайлаган кешеләр белән сезне таныштырырбыз. Туган телне балачаклан өйрәтергә кирәк. Ә безнең педагоглар үз эшенә көч һәм җан белән бирелә. Надия Кадимова моңа айланды. Киң даирәдәге җәмәгатьчелекне Менә алар Рәсәйнең иң яхшы татар теле укытучылары. Мәктәп, район, зона этапларын үтеп, республика башкаласы Казанга килгән иң яхшы 20 татар теле укытучылары арасыннан сайланып, соңгы этапка узган 6 финалист. Алар һәммәсе укучылары, хезмәттәшләре, якыннары өчен инде зур җиңүчеләр. Конкурста Татарстанның гына түгел, Рәсәйнең башка төбәкләреннән дә укытучылар катнашты. Шунысы куандыра. Ерак күпчелекне рус милләте тәшкил иткән регионнарда да татар авылларында, мәктәпләрендә татар теле укытыла. Саф татар авылы татарлар яшиләр. Балаларыбыз татар телендә матур итеп сөйләшәләр. Рус телендә бик матур итеп сөйләшәләр. Татар телен укыту авыр дип әйтмәс идем мин. Чөнки татар мөхитендә үскән бала татар телен укый.
Пресс-конференция яки ел укытучысына сорау ярышының соңгы этабы булып санала. Финалга килеп җиткәнче укытучылар дәрес, ачык дәрес, остахана этапларын уздылар. Ярышны Татарстанның фән һәм мәгариф министры Илсур Гәрәй улы татар теле дәресләре башка дәресләр арасында нинди урын алып тора дигән сораудан башлады. Бу сорауга Төмән өлкәсеннән килгән мөгаллимәнең үзгә аерым урын алып тора дигән җавабы истә уелып калды. Чөнки нәкъ менә Биниса Сылгатулла кызы дәресләрендә күп укучылар үзләренең ана телендә беренче сүзләрен әйтәләр икән. Төмән өлкәсендә безнең татар теле укытылып тора. Отнасына 2 сәгать, 1 сәгать бирелә татар теленә, 1 сәгать бирелә әдәбиятына. Инде белем дигәч, безнең инде рус мәктәп. Күбесе катнаш гаиләләр. Шуның өчен белем дәрәҗәләрен әйтмим, инде сөйләшү яктан безнең инде авыррак бирелә. Шулай ук татар телен яңа стандартлар белән укытканда берәр нинди проблемалар бармы? Дистанцион укытканда нинди проблемалар белән очраштыгыз кебек сораулар белән укытучыларны бар яклап сынадылар. Чөнки укытучы бит ул белем биреп кенә калмый, ул тәрбияче дә, сценарист, режиссер да, психолог та булырга тиеш. Башкортстаннан килгән мөгаллимә Галия Корбанова күп кырлы шәхес. Җырлар, шигырьләр иҗат итүдән тыш, ул әле яшь укытучыларга остаз да. Телгә мәхәббәтне әти-әнисе һәм укытучылары уяткан. 20 ел буе мин үзебезнең туган җиребездә, Башкортстаныбызда татар теле һәм әдәбият укытам. Һәм шуның белән мин чиксез горурмын. Һәрбер баланың сәләтен күрергә тырышам. Чөнки сәләтне күргәндә генә нинди дә булса нәтиҗәгә ирешеп була. Инде 5 ел укытучы тәҗрибәсе булган. Финалистлар арасында бердән-бер ир-ат укытучы Рамил Ибатуллин бу ярыш барышында иң авыры нәтиҗәләрне көтү булды ди. Күп еллар белем бирү белән шөгыльләнгән мөгаллимнәр генә түгел, яшь укытучылар да бу конкурсның зур әһәмияткә ия булганына сызыклый. Минемчә, әлеге конкурсны үткәрү бу бик әйбәт, чөнки без беренчедән татар теле укытучылар бер-беребез белән аралашабыз, якыннан танышабыз, һәм икенчедән шулай без үзебезнең ниндидер тәҗрибәбез белән уртаклашабыз. Конкурсның барлык этапларында уңышлы үтеп, иң яхшы татар теле укытучысы ярышында җиңүне Актаныш сәләтле балалар өчен гуманитар лицей-интернатның татар теле һәм әдәбияты укытучысы Чулпан Шарипова яулады. Бәйгенең җиңүчесе тирән белеме, балаларга, телгә, фәнгә булган мәхәббәтеннән тыш, сөйләм теленең матурлыгы, үз-үзен тотышы, тавыш тембры белән дә җәлеп итә. Татар әдәбияты дәресләрен виртуаль күзлекләр белән үткәргән укытучы конкурс барышында белем бирү методларын тагын да күбәйттем. Бик күп яңа материал үзләштердем. Шуңа да укучыларымны алар белән таныштырырмын дип планлаштырам ди. Әлбәттә, һөнәри конкурслар һәр укытучыдан да бик зур тырышлык һәм үҗәтлек сорый торган конкурс. Әлеге конкурска әзерләнгәндә укытучы бар булган осталыгын, укучылар белән аралашу дәрәҗәсен, шулай ук үзенең тәҗрибәсендә куллана торган, үзе генә белә торган, ул гына ясаган ачышларны күрсәтергә дип килә. Үз эшләренең остазы булган мөгаллимнәр генә укучыларында татар теленә мәхәббәт һәм хөрмәт тәрбияли ала. Ел татар теле укытучысы конкурсында катнашучылар һичшиксез лаеклы дәвамчылар тәрбияләүче олы шәхесләр. Алар укыткан укучылар татар теленең матурлыгын, әһәмиятлеген белеп үсәләр. Хәтта әти-әниләрендә әдәби татар телендә сөйләшергә өйрәтә алалар. Казанда татар теле һәм әдәбияты буенча халыкара олимпиадага йомгак ясалды. Аның җиңүчесе Американың Кушылган Штатлары кешесе. Олимпиада нәтиҗәләре Казанда узган Бөтен Россия туган тел укытучылары форумында игълан ителде. Бу зур чара татар теле һәм әдәбиятын, милли мәдәниятне саклап калу һәм үстерү өчен үткәрелә. Быел халыкара олимпиадада Россиянең төрле төбәкләреннән 153 бала катнашты. Чит илләрдән 28 катнашучы килде. Олимпиада сынаулары онлайн режимда узды. Татарстан президенты ассызыклаганча, республикада туган телләрне саклауга аерым игътибар бирелә. Рөхсән Миниханов олимпиадада катнашучыларның казанышларын, аларның туган телгә битараф булмауларын аерым билгеләп үтте. Ул яшь татарстанлыларга да, Россиянең башка төбәкләреннән килгән яшьләргә дә, чит ил вәкилләренә дә рәхмәтен белдерде. Үзебезнең милләтебез турында уйлыйбыз, гореф-гадәтләребез, киләчәгебез турында уйлыйбыз. Әгәр дә менә шундый актив яшьләр булмаса, безнең телебезнең, безнең киләчәгебез юк.
Рөстәм Миңнеханов Гран-при номинациясында Олимпиадада җиңүчеләрне шәхсән үзе бүләкләде. Татарстаннан Әгерҗе районыннан Гөлназ Мөэминова, Чуашстаннан Айнур Сабирҗанов һәм Калифорния штатында яшәүче Нури Чапаноглу. Чит илдәге ватандашларыбыз арасында узган Олимпиаданың Гран-при иясе Чапаноглу Нури, Америка Кушма Штатлары, Калифорния университеты, Беркли. Selam Kazan, selam Tataristan. Benim ismim Nuri Çapanoğlu. Hem tezgin aytasım keldi. Big zor rahmet barıgızga. Elbette Olimpiadanın uyuşturuşlarga hem benim aileme elbette. En birinci saniyeme hem kilası vakit katli. Sağ buluguz, selametli buluguz hem kilası uçraşı katli. Туган тел көне социаль шелтерләрдә флешмоблар һәм кызыклы видеолар белән билгеләп үтелде. Тукай шигырьләрен укуга татарлар гына түгел, Россиянең популяр артистлары, йолдызлары да кушылды. Нияз Рахман иң кызыклы роликларны сайлап алды. Исәнмесез, бу атнада сәхифәбезне Тукайга багышларга булдык. Чөнки төрле челленджлар, җыр һәм шигырь укулар бик популяр булды. Эх, бу интернет замандарын Габдулла Тукай үзе күрсә, ни дияр иде икән? Кем белә, бәлки ул иң популяр блогер, я булмаса YouTube'ны үзенең шигырьләре белән яулаган булыр иде. Ләкин аның барлыгын без 135 ел сизеп, тоеп, ишетеп торабыз. Габдулла Тукай дип язсагыз, аны хәтта Instagram'да табарга була. Әйе, менә аның рәсми бите. Үзен сәдәтле кеше дип атый. Татар телен яратырга өйрәтәм ди. 1458 язылучысы бар. Кабан күлендә Пушкин белән һәм хәтта гитара белән төшкән фотолары да бар. Instagram'da Тукай әнә шундый булыр иде ди бу битне булдыручылар. Су анасы. Әкиятне укыгыз һәм әлеге хатаны кабатламагыз. Гомумән Габдулла Тукай иҗатына битараф калу мөмкин түгел ул. Бөек шагыйребез тууына 135 ел уңаеннан төрле танылган шәхесләр аның әсәрләрен укый. Константин Хабенский, Леонид Якубович, Сергей Безруков һәм Федор Бондарчукның столыгын без Рөстәм Миңнеханов Instagram'ыннан күрдек инде. Минем шәхсән үземә беренче президентыбыз Минтимер Шаймиевның Шүрәлене укуы ошады. Сез дә тыңлап китегез әле. Нәкъ Казан артында бардыр бер авыл, кырлай диләр. Җырлаганда ки өчен тавыклары җырлай диләр. Гәрчә анда тумасамда мин бераз торган идем. Эстафета таягын республиканың төрле сәнгать әһелләре алды. Менә Галиәскәр Камал театры артисты Равил Шарафиев беренче булып милләтчеләр шигырен укый башлый. Аннары республиканың башка театрлары дәвам итә. Монда өлкән буын вәкилләре, яшьләр дә барсы да бер сулышта. Ничек инде моны тыңламаска мөмкин? Тибершенмә, терелмисен, юл өстендә ятмауна. Казан халыкара аэропортына да юкка гына Габдулла Тукай исемен бирмәгәннәрдер. Бәйрәм уңаеннан минем Тукай флешмобы кысаларында Татарстан башкаласына килеп төшкән туристларны туган тел җыры белән каршы алалар. Казанга килгән пассажирларны бу әлбәттә таң калдыра әлеге күренеш. Шәп бит, үзеңне син чын мәгънәсендә өйгә кайтып кергән кебек тоясың. Әмнә татар рэперлары туган тел бәйрәмен үзләренчә бәйрәм итә. Алар нишләгән дип уйлыйсыз? Әлбәттә, рэп яздырганнар. Яздырып кына калмаганнар, хәтта Тукай туган көненә клип та чыгарганнар. Әйдәгез, бергәләп карап китик әле. Бу атна Тукай атнасы булды. Аның иҗатын кабаттан искә төшердек, туган телгә мәдхия җырладык. Бу елга бер тапкыр гына булмасын иде, әйешрак татар телен искә төшерсәк иде. Бүгенгә менә шулар, очрашырбыз. Безнең социаль шелтәрләрдәге аккаунтларыбызга кирегез, темалар тәкъдим итегез, видеолар карагыз. И туган тел, һәр вакытта ярдәмең белән синең, кичкенәдән аңлашылган шатлыгым, кайгым минем. Бу еллар белән безнең тапшырубызны тәмамлыйбыз. Туган телебезнең матурлыгыннан тәм табыгыз. Балаларга туган мәдәниятнең рухи көчен бүләк итегез. Сау булыгыз.